Бүгін район башкарма комитеті жетекшісі Равил Кузиров районның сәлеметлек саклау өлкәсе белән танышты. Равил Кузиров поликлиникада булып, анда ауруларны кабул итү белән кызыксынды, халыкның фикерен тыңлады. Большая очередность, что ли? Очень большая. Давно на прием сегодня? Нет, 8 уж пришли все. До сих пор еще не зашли, да? Очень. Район башкарма комитеті жетекшісі ауруларны кабул итүдә чиратларның зур булуына, тиешле уңайлыклар тудырылмаганга басым ясады. Возможности после обеда не было приехать. Посмотрим, что зачем большие, сами себя не верят. Около тех кабинетов, где есть насыщенность, надо все смотреть. Вот надо просто отмониторить помещение всех своих этажей. Я уже для себя понял, что просто вот не везде же тебе уже, не везде. Равил Кузиров табибларның яшәү шартлары, кадрлар мәсьәләсе белән кызыксынды. Аннан район башкарма комитеты җитәкчесе электрон хезмәтләрдән файдалануга да игътибар итте. Әлегә аурулар электрон хезмәттән әллә ни файдаланмый. Программачы сүзенә караганда, андый хезмәт поликлиникада 1 ноябрьдән башланачак икән. Равил Кузиров якын арада бу эшне тизләтү кирәклегенә тукталды. Как знает врач, что к нему в это уже время... все это в компьютере тоже. То есть он должен отслеживать. Вот эта система, она закольцована Да, с у 1 вас. ноября она должна в полной силу заработать. 1987 елда салынган поликлиникага бүген төзекләндерү сорала. 1960 елларда төзелгән стационар биналарның да торышы мактанырлык түгел. Равил Кузиров хастаханәнең балалар дәвалану бүлегендә булып, анда балаларны сауыктыру шартлары белән танышты. Нет, у нас тепло. Насчет этого бер проблем yok. Бездә немножко косметический ремонт кирәк. Терапия бүлеге 52 урынга исәпләнгән. Биредә палаталар авырулар белән тулы. Равил Кузиров дәваланучыларның үтенечләрен игътибар белән тыңлады. Bütün dağılın yüzünden ama ben üzüm satmam. Dağıllar bilen buluşurlar. Dağıllar ki bakmışlar. Есть над чем подумать, есть о чем поговорить. Очень много сложных. Хәл итәсе проблемалар җитәрлек, эш әйбәт оештырылган. Әмма кадрлар проблемасының шишәсе бар, җиһазлар да җитәрлек түгел. Электрон документ әйләнешен җайга саласы бар. Әлегә электрон язмалар юк. Бүген без барлык җитешсезлекләрне кыска срокта хәл итү бурычын куйдык. Бүген район хастаханәсендә күләмле эш алып барыла. Табиблар ауруларны да кабул итәләр, диспансеризациядә дә үткәрәләр. Алар авылларга чыгып, халыкны караганга күрә, табиблар җитми, поликлиникада чиратлар зур. Шуңа да карамастан табиблар ауруларны да карыйлар, диспансеризациядә үткәрәләр. В кратчайшие сроки.